Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы. Бүгенге көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырырмын. Әлегә төп темалар хакында кыскача. Чит ил туристлары КАМАЗ белән танышачак. Автогигант республиканың туристлык маршрутына кертелде. Шәһәрдәшләр күгәрек белән күрше булырга теләми, тик көрәшнең нәтиҗәсе дә юк. Еллар буе коммуналчылар бусагасын топтаудан гаҗиз булып, алар безнең кайнар элемтәгә шылтыратты. Бер тамчы эчмәгән идем, һава торышы гаепле. Исерек шәһәрдәш юл һәлакәтенә сәбәп булды. Бүген Чаллыда ел тәрбиячесен ачыкладылар. Бәйгедә җиңү бәхете кемгә елмайды һәм аңа нинди бүләк бирделәр? Хәбәрчебез белде. Et d'un tout petit village. Чаллы укучылары өчен французлар белән аралашты. 37нче мәктәпкә чит ил студентлары практикага килде. КАМАЗ заводлар эшчәнлеге автомобильләр ясау процессы белән хәзер теләге булган һәркем таныша алачак. Автогигант республиканың туристик маршрут шилтәренә кертелде. Исегезгә төшерәм, республика президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстанда сәнәгать туризмын үстерү кирәклеге турында әйткән иде. Әлеге башлангычны тормышка ашыру ниятеннән бүген КАМАЗга туризм буенча дәүләт комитеты белгечләре, туроператорлар килде. Дөрес, моңа кадәр да биредә Чаллы укучылары өчен профориентлашу экскурсияләре оештырылды. Узган ел шул рәвешле 2000 бала производствода булды. Хәзер исә автогигант белән республика халкын һәм чит ил кунакларын да таныштырмакчылар. Есть возможность посетить отдельные заводы, плюс... Айрым заводларны, аларның музейларын карау мөмкинлеге дә бар. Аларның бөтенесен бер юлы кылышларга мөмкин. Шул ук вакытта туристларга төшке аш та тәкъдим ителәчәк. Маршрутлар әзер инде, кунаклар автомобильләр ясауның тулы циклы белән дә таныша ала. Хәзер операторлар маршрутны туристларга тәкъдим итәргә тиеш булачак. Киләчәктә анда КАМАЗ мастерда кертелергә мөмкин. Олег Афанасьев белдерүенчә, бу туристлар теләгенә бәйле. Чыгарылышыбызны күпләрне борчый торган коммуналь хуҗалыктагы проблемалар белән дәвам итәбез. Фатирны сатаргамы, әллә ярдәм көтәргәме? Шундый сорау белән безнең редакциягә Сидоровкада яшәүчеләр шылтыратты. Инде берничә ел дәвамында алар күгәректән котылырга тырыша, тик файдасыз. 1973 елда төзелгән йортта бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Постоянно мою, вот, как говорится, убираю плесень, но она все прибавляется. Вот стал даже до потолка вон у нас доходить. Гөлсинә Сагмарова инде берничә ел буе күгәрек белән көрәшә. Тик әлегә нәтиҗәсез, ел саен төзекләндерү үткәрүнең дә файдасы юк. Күгәрек вакытлыча бетеп тора, аннары кабат чыга. Шәһәрдәш коммуналчыларга мөрәҗәгать итеп тә ялыккан инде. Приходят, замеряют. 2013 елдан бирле идарә итү компаниясенә зорымны сөйлим. Алар килеп акт төзиләр дә китәләр. Миңа ремонт ясаулары да кирәкми. Күгәрекне генә битерсеннәр. Бу бит сәламәтлек өчен бик куркыныч. Бүген фатирга идарә итү компанияләре вәкилләре үзләре килде. Күгәрек җилләтү системасы дөрес эшләмәү аркасында барлыкка килә дигән фикердә алар. Влажность может образовываться из-за разницы температуры воздуха снаружи и внутри. Йортның эчке ягында һәм тышында температура аермасы зур. Өстәвенә дымлылыкны да өстәргә кирәк. Бу күгәрек барлыкка килүгә сәбәп була. Стенаның температурасын хәзер үлчәй алмыйбыз. Моның өчен 15-20 градус салкын булу кирәк. Эти работы проводятся. Коммуналчылар фикере расланса, алар күгәрек барлыкка килү сәбәбен һәм аның үзен дә үз хисапларына бетерергә ышандырды. Күгәрек стеналарны җимереп кенә калмый, ул сәламәтлек өчен дә бик куркыныч. Риниттан алып яман шишкә кадәр сәбәп булырга мөмкин. Поражают человека, поражают. Күгәрек көчле аллерген булып тора, ул бик җитди авыруларга сәбәп була ала. Аның бер билгесе ютәл, ул тын бетүгә кадәр китергә мөмкин. Фатирларда дымлылык һәм начар вентиляциядән Гөлсинә Сагмарованың башка күршеләре дә зарлана. Тик әлегә С13 йортында яшәүчеләргә бүлмәләрен ешрак җилләтәсе һәм иммунитетларын ныгытасы гына кала. Ләйсән Ханова, Елена Камалова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Исереклек бәләсе эшкән хәлдә руль артына утырган шәһәрдәш юл һәлакәтенә сәбәп булды. Кала үзәгендә ир-ат светофорга туктап торган машинага килеп бәрелә. Нәтиҗәдә 3 кеше зыян күрде, аларның икесе балалар. Приора маркалы машина Вахитов һәм Сөембикә проспектлары чатында светофорның яшел уты янганны көтеп тора. Шул вакытта аңа арттан Калина машинасы килеп бәрелә. Руль артындагы ир-ат үз гаебен таный. Тик ул шулай да һәлакәт һава торышының аномаль булу аркасында килеп чыкты дигән фикердә. Произошло небольшое ДТП. Я не справился с управлением, потому что гололед было, как бы сказать, потепление.
32 яшьлек йөртүче үзен ап-айнык дип әйтмәкче, тик медицина күрсәткечләре киресен сөйли. Аның кан анализы 1 промилль алкоголь булуын күрсәтте. Җитди имгәнүләрдән пассажирларның креслода утыруы һәм куркынычсызлык кайшын эләктергән булуы гына коткарды ди инспекторлар. В результате ДТП Һәлакәттә 3 кеше зыян күрде. Балалар махсус утыргычта булган. Әниләре дә куркынычсызлык кайшын эләктергән булган. Шуңа күрә җитди имгәнүдән котылып кала алдылар. Хәзер һәлакәт сәбәпчесе машина йөртү таныклыгыннан кулак кагачак. Моннан тыш ул дәүләт файдасына 30 000 сум штрафта түләргә тиеш була. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. 1957 елдан алып 1966 елга кадәр туган һәркем бер тапкыр бирелә торган акча алырга хокуклы. Чөнки алар пенсияның иминiyet кертемнәре өчен акча күчергән. Тик моның өчен гаризаны 1 мартка кадәр язарга кирәк. Социаль челтәрләрдә менә шундый эчтәлектәге хәбәр таралды. Без аның дөреслеккә туры килү-килмәвен белергә теләп, пенсия фондына мөрәҗәгать иттек. Хәбәр ялган дип җавап бирделәр безгә. Из страховой части выплаток никогда не... Иминiyet кертемнәре өлешеннән түләүләр бер кайчан да булмады. Бу бары тик тупланма өлештә генә мөмкин. Анысы да бер шарт белән. Кеше пенсия яшенә җитәргә тиеш. 5 елга бер тапкыр ул бу акчаны алу хукукына ия. Один раз в 5 лет. Гаризаны теләсә кайсы вакытта бирергә мөмкин. Пенсия фонды идарәсе башлыгы социаль челтәрләрдән мәгълүмат алуга караганда, аны рәсми чыганаклардан алырга киңәш итте. Бүген шәһәрнең иң яхшы тәрбиячесен ачыкладылар. Бәйгедә 119 балалар бакчасыннан 145 тәрбияче катнашты. Аларның нибары 9 гына финалга үтте. Ел тәрбиячесе бәйгесе инде 15 елдан артык уздырыла. Быел әлеге мәртәбәле исемгә кем лаек булды соң? Бу турыда хәбәрчебез Илсия Валиуллина сюжетында. Мин сорабуре, мин куяннарны, тышканнарны алыйм. Рәмилә Мирзазянова сәхнәдә театр шәнлеге буенча әзерләнгән программасыннан мастер-класс тәкъдим итте. Яңа төрле театр төрләре белән таныштырды. Сәхнәдә чыгыш ясау өчен 7 минут вакыт бирелгән. Шул вакыт эчендә үз хезмәтенең мөһимлеген, иҗади сәләт һәм һөнәр осталыгын күрсәтү кирәк иде. Алай бәйгеләрдә бик катнашырга яратмыйм, күбрәк мин балалар белән эшләргә яратам. Балалар белән конкурсларда йөрим. Үзем беренче тапкыр катнашам мондай бәйгедә. Бәйгедә катнашучы үзенең 2 баласын татар мөхитендә тәрбияли. Өйдә чиста татар телендә сөйләшәләр. Мин бүген әни өчен көч бирергә килдем. Ул инде бик нык әзерләнде. Иртәннән кичкә хәтле. Бүген җиңер дип бик нык өметләнеп көтәм. Шәһәр күләм ел тәрбиячесе бәйгесендә барлыгы 145 тәрбияче катнашты. Финалга 9 кеше чыкты. Муниципаль бәйге 3 этаптан уздырылды. Беренче инде без барлык тәрбиячеләрнең эшчәнлеген тикшердек. Аннары алар ачык дәресләр бирделәр, балалар белән ачык чаралар күрсәттеләр һәм анда баллар җыйдылар. Безнең муниципаль бәйгедә җиңгән тәрбияченең икесе зонада катнашачак. Зона безнең менә март аенда булачак. Ул Нижекамск шәһәрендә уза. Әлеге традицион бәйге Чаллыда 15 елдан артык уздырыла. 2 ел рәттән Чаллы тәрбиячеләре республикада беренче урынны алды. Рәсәй күләм бәйгедә дә катнаштылар. Анда номинант булдылар. Быелгы шәһәр күләм бәйгедә ел тәрбиячесе исеменә 51-нче Торнакай балалар бакчасыннан Людмила Белоглазова лаек булды. Аңа 50 000 сум күләмендә акчалата премия һәм теплоходта 3 көнлек сәяхәткә юллама. Төбәк туры март аенда Түбән Камада үтәчәк. Анда Людмила Белоглазова һәм 94-нче балалар бакчасыннан Альбина Тухватуллина барачак. Илсия Валиуллина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әмнә Чаллы мәктәбенә французлар килде. Алар булачак укытучылар. Безнең илгә килүләренең максаты гамәли яктан белемнәрен тагын да ныгыту. Халыкара хезмәттәшлек программасы нигезендә алар 37-нче санлы мәктәптә булды. Je suis en reconversion, donc j'apprends un autre métier, c'est pas celui que je faisais avant. 37-нче мәктәпнең 10-11 сыйныф укучылары өчен бүген гадәти булмаган дәрес. Алар француз телен тирәнтен өйрәнә. Бүген укучылар шушы илдән килгән булачак укытучылар белән аралашты. В рамках международного сотрудничества халыкара хезмәттәшлек кысаларында безгә Франциянең Реймс шәһәреннән студентлар килде. Алар бездә Россия мәгариф системасы белән танышачак. Мәктәбебездә дәресләрне тыңлаячаклар. Сыйныфтан тыш чараларда катнашачаклар. Бездә 300-дән артык бала француз телен өйрәнә. Кристина һәм Мелани бик ачык әңгәмәләшләр. Аларның безнең шәһәргә генә түгел Татарстанга беренче килүе. Кызлар укучылар белән рәхәтләнеп аралашты, үзләре турында сөйләде, Чаллы турында тәэсирләрен уртаклашты. Bonjour, je m'appelle Mélanie. Je suis Минем исемем Мелани, мин 4-нче курста укыйм, укытучы булачакмын. Башлангыч сыйныфтагы кебек барлык фәннәрне дә укытырга җыенам. Je fais mon stage ici dans le cadre de Шәһәрегез миңа бик ошады, бик кунакчыл, ягымлы кешеләр яши сездә. 37-нче мәктәптә француз теле 2-нче сыйныфтан башлап тирәнтен өйрәнелә. Балалар аны шактый иркен куллана ала.
Әлеге тел бик матур. Һәм инде беренче класстан ук мин француз телен укый башладым. Шул телдә сөйләшә башладым. Мин бик шат һәм рәхмәт әйтәсем килә инде үземнең укытучыларыма. Кристина һәм Мелани чалыда берничә көн булачак. Алар практиканы педагогия университеты базасында үтә. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Юбилей узышлары алдагы ял көннәрендә Чаллы ипподромында кышкы автомобиль узышлары буенча Россия Татарстан кубогы һәм чемпионаты узачак. Салават кубогына узышлар исә 20-нче юбилейын билгеләп үтә. Бу Татарстанда әлеге спорт түрі буенча бердән-бер хәйрия узышлары. Аның оештыручысы Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдинов. Узышта җыелган акча гадәттәгечә Чаллының балалар йортына тапшырылачак. Ярышларны 27 һәм 28 февральдә карарга мөмкин. Тагын бер яңалык, быел яшь узышчылар өчен АК машиналарында ярыш үткәрелә. Направление Картинг бик зур үсештә. Хәзер мини-баги һәм АК да шул ук юнәлештә бара. Бу кечкенә машиналарны хәзер ясамыйлар. Тик ул узышлар өчен кулай спорт машинасы булып санала ала. Ау сезоны ахырына якынлаша. 1 марттан җәнлекләргә ату тыелачак. Көз-кыш айларында ак һәм соры куяннардан кала барлык башка хайваннарны ауларга мөмкин иде. Гомумән озын колакларны 2017 елга кадәр аулау тыела. Бу аларның санын арттыру өчен эшләнә. Аучылык күзәтчелегендә әйтүләренчә, тыю кырып ярты ел үткәннән соң куяннарның күпләп үрчүе күзәтелгән. Бу законда үзгәрешләр дә бар. Татарстанның 16 аучылык хуҗалыгында Алабуга, Аксубай, Буа һәм башка районнарда әлеге тыю кертелмәгән. По окончании сезона охоты охотник обязан в течение 5 дней. Ау сезоны тәмамланганнан соң аучы 5 көн эчендә кулланылган юлламасын тапшырырга тиеш. Шуннан соң без 1 ай эчендә исәп-хисап ясап, аучылык күзәтчелегенә җибәрәбез. Республика буйлап хәтер маршы атлый. Бүген ул Чаллыга да килеп җитте. Карлы десант эзләү отряды егет-кызлары сугышчан хәрәкәт урыннарында булып мәгълүматлар туплый. Аннар аларны укучыларга, студентларга җиткерә. Күптән түгел алар Алабугадан кайтты. Бүген Чаллыда, иртәгә исә Түбән Камага юл тотачаклар. Шәһәрдән шәһәргә йөреп эзләү отряды белемнәре белән генә уртаклашмый. Хәрби темага багышланган этюдлар да күрсәтә. Быел хәтер маршы герой шагыйрь Муса Җәлилгә 110 ел тулуга багышланды. Бүгенге көн менә шундый хәбәрләр алып килде. Шәһәр яңалыклары белән сез безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Безнең белән бергә булыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Студиядә Лесенханова эшләде. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.